Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Валиева, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Он 15 мең кешене берләштергән бәйрәм. Түбән Камада яшьләр көнен зурлап билгеләп үттеләр. Беренче корбаннар сезон башланганнан бирле 7 кешене елан чаккан. Ышанма сүзләренә, мошенниклар яңа алдау ысулы уйлап тапкан. Күңелле һәм дустана вакыйга. Студентлар урамындагы 18-нче йорт ишек алдында төзекләндерү эшләре тәмамлану уңайыннан күршеләр бәйрәме оештырылды. Осталык дәресләре һөнәрләр иленә сәяхәт, танылган артистлар катнашындагы концерт. Түбән Камада яшьләр көнен зурлап билгеләп үттеләр. Бәйрәм чаралары Манзара сәүдә үзәге мәйданчыгында барды. Анда һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба алды. Урында безнең төшерү төркеме дә эшләде. Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Манзара сәүдә үзәге каршындагы күңел ачу мәйданчыклары белән таныша. Радмир Билеев яшьләр көненә багышланган бәйрәмнең югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтә. Кунаклар өчен бер юлы берничә тематик мәйданчык әзерләнә. Кул эшләнмәләре ярминкәсе, интерактив уеннар, ярышлар. Анда һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба алды. Татарстан Республикасының яшьләр эшләре буенча министр урынбасары Руслан Семенов ассызыклаганча, Түбән Камада иң актив яшьләр яши. Шат булырга бүген сезнең белән бу зур бәйрәмдә, бу зур тантанада. Радмир Билеев төп сәхнәдән дистәләгән Түбән Камаланы фидакар хезмәтләре өчен бүләкли. 19 активист спортта, иҗтимагый тормышта, волонтерлыкта, фәндә һәм укуда зур казанышлары өчен башлыкның яшьләр премиясын алды. Батырлык ордены тапшырылган махсус хәрби операциядә катнашучы Шамил Кадыровка игътибар аерым. Кичкә бәйрәм концерты. Түбән Камалылар алдында иҗат коллективлары чыгыш ясады. Түбән Камалылар шулай Россия һәм Татарстан эстрадасы йолдызларын кайнар алкышлар белән каршы алдылар. Поп һәм рэп башкаручысы Саян, диджей Никита Покровский, шулай башкорт телендәге җырлары белән танылган Baby T сәхнәгә чыктылар. Артистлар үзләренең популяр хитларын башкардылар, тамашачылар аларга кушылып җырладылар, бийделәр, күңел ачтылар. Гүлия Нигъматуллина, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. 7 Түбән Камала елан чакканнан соң хастаханәгә мөрәҗәгать иткән. Шуларның 3-се әле дә стационар дәвалану уза. Зыян күрүчеләрнең берсе 66 яшьле хатын-кыз, ул Ключ турда бистәсе янындагы урманда җиләк җыю вакытында кара еланга юлыган. Сөйрәлүче хайван аның кулындагы бош бармагын тешли. Пенсионерга вакытында медицина ярдәме күрсәтелә. Хәзер ул табиблар күзәтү астында. Медицина хезмәткәрләре искәртә, әгәр сезне елан чакса, кичекмәстән хастаханәгә мөрәҗәгать итегез. Шулай ук табигатьтә ял иткәндә, урманда йөргәндә һәм сулыклар янында булганда аеруча сак булыгыз. Төзүче бакчачылык ширкәтендә янгын чыккан, ут сарайны һәм аңа терәлеп торган корылманы чолгап алган. Янгын якынча 20 квадрат метр мәйданга таралган. Бина эчендә 53 яшьлек ир-ат булган. Аны күршеләр һәм вакыйга шаһитлары коткарган. Зыян күрүче яну продуктлары белән авыллану диагнозы белән хастаханәгә озатылган. Хәзер әлеге очрак буенча тикшерү бара. Янгын чыгу сәбәпләре ачыклана. Мошенниклар алдауның яңа ысулын уйлап тапканнар. Алар кешеләргә шалтыратып банкта үзеклек яки лимитның арткан булуы турында әйтәләр. Аннары акчаны чыгаруда яки счетка күчерүдә ярдәм итүне сорыйлар. Хәтта моның өчен 10%-ка кадәр бүләк вәгъдә итәләр. Иске схемада һаман гамәлдә. Җинаятьчеләр потенциаль корбаннарга шалтыратып үзләрен банк хезмәткәре яки куркынычсызлык хезмәте вәкиле дип таныштыралар. Һәм счетта шикле хәл булуы турында хәбәр итәләр. Шуннан соң клиентларның шәхси мәгълүматларын һәм кодларын алып, акчаны үзләштерәләр. Хукук сакчылары кисәтә, нинди генә
шикле шалтырату булса да, яки СМС хәбәр килсә дә, оек акыл белән уйлагыз, сак булыгыз. Безнең чыгарылышларны Интерның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Студентлар урамындагы 18-нче йорт ишек алдында күршеләр бәйрәм узды. Шулай биредә яшәүчеләр капиталь ремонт тәмамлануын билгеләп үтте. Быел күп фатирлы йорт территориясе безнең ишек алды республика программасы кысаларында яңартылды. Биредә заманча балалар мәйданчыгы урнаштырылды, киң һәм тигез юллар салынды. Бәйрәм программасы төрле яшьтәге кунаклар өчен әзерләнгән иде. Катнашучылар концерт номерларын карады, конкурсларда көч сынашты, шулай ук волонтерлар оештырган осталык дәресләрендә катнашты. Чара иң актив яшәүчеләрне бүләкләү белән тәмамланды. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән, имин булыгыз.